Бисмиллахи рахмани рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Ашһаду ан ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шарика ла. Ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух саллаллаху алейхи ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгин. Хәдисләр укуыбызны дәвам итәбез һәм безнең азан һәм намаз бүлеге һәм иншаллаһ инде бүгенге дәресебездә безнең шушы азан һәм намаз бүлеге тәмамланыр. 760 хәдис ган Габдиррахман ибн Шабл. Абдурахман Абдурахман ибн Шабл хәбәр итә, Наха саллаллаху алейхи ва саллям ган накратил гураб. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям кыш шикелле чукуны тыйды. Ва ифтираши сабаг, шулай ук ерткыч хайваннар шикелле утыруны тыйды. Ва ан юваттина раджулул макан аллази фил масҗиди кама юваттинул багир. Һәм шулай ук пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям дөя үзенә гел утырга бер урын сайлаган сыман, мәчеттә үзенә бер урын сайлап алуны тыйды. Мәчеттә бер урын сайлап алуны тыйды. Э, беренчесенә килгәндә, беренче беренче тыюга килгәндә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кош шикелле чукыну тыйды. Монда бу тыйгау тыю тыюлар намаз мәсьәләсендә бара. Ягъни кош чукыган шикелле тиз иттереп намазны укырга ярамый. Ягъни суҗудка киткәндә, сәҗдәгә киткәндә, э, сәҗдәгә киткәндә, рукугка киткәндә, рукугтан торганда, сәҗдәдән торганда, ике сәҗдә арасында утырганда, гомумән, намазны укыганда ашыгырга ярамый, тумәнина булырга тиеш. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кош чукыган шикелле намазны чукып укыра диде. Ифтирашу сабак, ифтираш та без теге дәрестә алдык, ул да булса эт утырган шикелле, ерткыч хайван утырган шикелле утыру. Утыру. Галимнәребез монда ике тәфсир бирә. Бер, бер, э, бер тәфсире, ягъни э, монда керә, без әйттек, сәҗдәгә киткәндә кулларны, терсәкләрне җиргә тидерү. Терсәкләр күтәрелергә тиеш. Я инде утырганда э, күт битенә утырып, аякларны алга куеп, кулларны шулай җиргә кую. Менә шулай утыру. Ягъни ике аякны бергә куеп, шулай торып, күт битенә утырып, ике кулларын шулай куеп, эт, эт шулай утыра күргәнегез бармы? Эт нәкъ шулай утыра. Шулай торып утыруны тыйды. Һәм инде мәчеттә бер урын сайлап. Ягъни кеше мәчеткә килеп үзенең э, яраткан урыны булса утыруда монда проблем, ләкин килеп анда бер урынны үзеңә махсус итеп сайлап һәм башка кешеләргә бу урынга утыру ны, бу урынны алуны тыю, бу дөрес түгел, моннан тыйды пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Аллаһу әгъләм.